Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында кыскача. Шәһәр чүплек түгел, шулда санкцияләнмәгән чүплекләрне ачыклау буенча көрәш дәвам итә. Батырлык һәм яңа ел кәефе өчен бүләкләре шулда Лисичанск һәм Рубежный балалары өчен яңа елга татлы ризыклар җыялар. Шәһәр чүплек түгел, шулда санкцияләнмәгән чүплекләрне ачыклау буенча көрәш дәвам итә. Бу хакта хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмәдә административ техник инспекциясе идарәсе башлыгы хәбәр итте. Алмаз Хамматов сүзләренчә, төзекләндерү кагыйдәләрен бузган өчен административ җәза да каралган. Әйтик, физик затлар өчен ул 3500 сумга кадәр тәшкил итә, юридик затлар өчен ярты миллионга кадәр. Тиешсез урында чүп җыючылар белән ничек көрәшүләре турында алдагы материалда сөйләрбез. Административ техник инспекциясы эшчәнлегенең өстенлекле юнәлешләренең берсе тиешсез урыннарда чүплекләрне булдырмау һәм аларга каршы көрәш. Бу хакта үз чыгышында Алмаз Хамматов сөйләде. Ежедневно ведется борьба по выявлению и пересечению фактов организации несанкционированных свалок. Для этого на местах, где наиболее часто образуются несанкционированные свалки, установлены средства автоматической фотофиксации. Агымдагы елның 9 айында юридик затларга 14, гражданнарга 464 беркетмә төзелгән. 2024 елда бу сан 316 була. Ягъни төзекләндерү кагыйдәләрен бузулар саны арта. Бу саннар шәһәр мэры Наил Мәхдиевнең игътибарын җәлеп итте. Шәһәр башлыгы әлеге факт буенча шактый кырыс сөйләде. Хватает совести не довозить до полигона твердых бытовых отходов, вывалить там, где удобно, и считать это нормой. Но так быть не должно. Поэтому работы у вас меньше не становится, ее становится, к сожалению, глядя на количество нарушений, не меньше, а больше. Страж 24 видеофиксация системасы ул Сидоровка бисәсендә урнаштырылган. Анда яшәүчеләр берничә тапкыр вакытлыча чүплекләргә зарланган. Тәртип бозучылар еш кына чүпне контейнер майданчыгы янында калдырганнар. Хәзер акыллы камера барысында теркәячәк. Она фиксирует в автоматическом режиме правонарушения в отношении тех, кто незаконно выбрасывает там строительный мусор, шины, бой, крупногабаритный мусор, а также бытовой мусор вне отведенных для этого местах. Акыллы камердан качып булмый. Ул теләсә нинди һава торышына да һәм тәүлекнең теләсә кайсы вакытында эшлим күзәтү 360 градусны кулачлый. Комсомол район администрациясе хезмәткәрләре сүзләренчә, видео түгел, чиста булып языла. Лилия Гатина, Эльмира Геннадинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Батырлык һәм яңа ел кәефе өчен бүләкләре Татарстанда шәһәр хастаханәләрендә дәваланучы балалар өчен батырлык тартмасы акциясе дәвам итә. Ярчылыда искәрмә түгел. Моннан тыш Бердәм Россия, Лисичанск һәм Рубежный балалар өчен яңа елга татлы ризыклар җыя. Бидаров булмаган чалларның нәрсә әзерләгәннәрен хәбәрчебез белде. Лисичанск һәм Рубежный балаларына татлы ризыклар тапшыру өчен 57-нче гимназия укучылары әти-әниләре белән килгән. Яшь булуларына карамастан балалар килеп туган вазгыятьне аңлыйлар. Шуңа күрә яңа ел кәефен башка балаларга да бүләк итәргә телиләр. Мәсәлән, Лейла Сабирова гаиләсе белән открытка әзерләгән. Я писала очень хорошие пожелания. Я хотела делать детям приятно. Акциядә балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр, мәктәп укучылары, студентлар, предприятие коллективлары, депутатлар, активистлар һәм волонтерлар башкаларның бәласенә битараф булмаган һәркем катнаша. Приближается Новый год. Этот праздник волшебства. И взрослые, и дети ждут в этот праздник какого-то чуда. Коллектив Центра занятости города Набережные Челны решил доставить радость небольшую детям Лисичанска. Мы дарим им новогодние подарки. Пусть в их глазах искрятся смешинки. Пусть они всегда будут радостные, здоровые, счастливые. Пусть на их лице будет на одну улыбку больше. Лисичанск һәм Рубежный балалар өчен яңа ел бүләкләрен җыюдан тыш җыелмаларны батырлык тартмасы акция кысаларында да медучреждениеләрнең яшь пациентлары өчен дә әзерләгәннәр. Алар бит көн саен медицина процедуралары вакытында курку һәм авыртуны җиңеп, үзләренең кечкенә батырлыкларын башкаралар. Мы с большим удовольствием приняли участие в этом во всем. Откликнулся практически весь коллектив РИАТа. Собирали всем коллективом коробки храбрости, потому что поддержать детей в такой ситуации, когда они проходят лечение,
когда они преодолевают себя, это очень важно, и детям, я надеюсь, это будет все очень приятно. Ну а подарки на Новый год детям Лисичанска, Рубежного, это должен быть праздник у детей, несмотря на ту ситуацию, которая есть вокруг. Ну, конечно, им всем здоровья, счастья, исполнения желаний. Рима Фасхадинова сүзләренчә, бүгенге көндә 1000-нән артык бүләк җыелган. Шәһәр мэры Наил Махдиев та шәхси өлеш керткән. Разместив объявление, мы не думали, что найдем такой живой отклик. Настолько приятно, что в нашем городе живут, наверное, самые добрые, отзывчивые люди. Приносят подарки предприятия, депутаты, приносят подарки простые жители, молодые семьи, школьники. Вот сегодня 57-я гимназия. Учреждения культуры. Бүләкләр җыю 5 декабрьгә кадәр дәвам итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Барлык вакыйгалардан хәбәрдар булу, файдалы киңәшләр, уку, кызыклы кешеләр белән танышу буларның барысы да Челнинские известия газетасы ярдәмендә мөмкин. Әлегә язылу кампаниясе дәвам итә. Безнең хезмәттәшләребез тагын нинди сюрпризлар әзерләгән, алдагы минутларда сөйләрбез. Укучы Татьяна Митрофанова өчен Челнинские известия газетасы язылу үзенә һәм якыннарына күңелле сюрпризлар өчен чираттагы сәбәп булып тора. Шуңа күрә Чаллылы 2026 елга газетага алдан ук язылып куйган. Бу газета белән танышлыгы аның күптәннән дәвам итә. Шуңа күрә бер генә чыгарылышны да калдырмаска тырыша. Газета просто супер. Там столько всего интересного, полезного. То про город удивительные вещи там пишут, про удивительных, талантливых людей. Даже некоторые номера я храню как зеница ока, потому что некоторые статьи я вырезаю, потом перечитываю по несколько раз. И, кстати, очень даже здорово, что в нашем городе есть такая газета. Менә инде 95 ел дәвамында Челнинские известия шәһәр һәм республикадагы актуаль яңалыкларның ышанычлы чыганагы. Журналистлар көн сайын Ярчалыдагы сәясәттән алып мәдәнияткә, спортка һәм мәгарифкә кадәр мөһим яңалыкларны яктырталар. Бирдәсез актуаль яңалыклар, аналитик материаллар, экспертлар белән әңгәмәләр, шәһәр халкы тормышы турында репортажлар, шулай ук файдалы киңәшләр табарсыз. Моннан тыш язылырга теләүчеләрне күңелле сюрприз көтә. В этом году у нас будет опубликована повесть нашего постоянного автора Нины Самариной, которая публикуется только у нас, 22-я по счету. Она будет, как всегда, психологично, о городских и житейских проблемах, с которыми каждый из вас, наверное, сталкивался. Наши подписчики смогут стать первыми читателями повести Нины Самариной. Газетаның кагаз версиясын шәһәрнең теләсә кайсы элемтә бүлегендә яисә интернет аша Татарстан Республикасы дәүләт хезмәтләре порталында язылу, газета һәм журналлар бүлегендә язылып алырга мөмкин. Моннан тыш 3 декабрьдән ташламалы язылу декадасы башланды. 2025 елның иң көтелгән вакыйгасы Яңа ел тамашасы. Күтәренке кәеф, көчле энергия, танылган хитлар, популяр артистлар, бүләкләр һәм Яңа ел тылсымы барысы да бер урында. Шоулар һәм шәһәр кунаклары өчен бер сәхнәдә. Baby T, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Илнар Сәйфиев, Булат Исмагыйлов, Шулпан Юсупова, Айфара Төркеме, Илназар, Гүзәлия, Артур Минхаҗев, Зәрнә Хасаншина, Илнас Бах, Гүзәл Идрисова, Рамил Вадыгуллин, Гүлнара Тимирҗанова, Равил Закиров катнашалар. Күңел радиосы белән бергә бәйрәм атмосферасына чумыгыз. Бары тик бер генә көн, 8 декабрь кичке сәгать 7 энергетик мәдәният сараенда. Күңел радиосы грандиоз чарага әзерләнә. Бу Яңа ел тамашасы. Үзенчәлекле, шундый тылсымлы бер концерт булачак. Әлегә концертта яңа артистлар катнаша. Яңа дип әйтәм, чөнки аларның исемлеге һәрчак алышынып тора. Монда исә бер дә күренмәгән җырчылар да булачак. Шуңа күрә без тамашачыларыбызны килергә, яңа тавышлар ишетергә, танышларын кабаттан тыңларга чакырып калабыз. 8 декабрь көнне кичке сәгать 7-дә Күңел радиосы һәр вакыттагыча шаккатырырга әзер. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.
Бодифлекс – дыхательная система, помощь в похудении. Результат заметен за 6-7 занятий. Пробное занятие за 30 минут 500 рублей. Подробности по телефону 8 937 571 17 02.